Казан сөйли. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Аяз Гыйләҗев әсәрләре буенча эшләнгән Шикәрем син, балым син исемле спектакльнең радио вариантын тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльнең режиссеры Рауил Тумашев. Рольләрне башкаралар: Әминә, Тол хатын, Земфира Дасаева, Бәдри Җамал, аның күршесе, Нурия Вәлиева, Солтан Гәрәй, өйләнмәгән егет, Нури Әхмәт Сафин, Әмирхан, аның дусты, гармунчы, Зөфәр Харисов, Сәрбиназ, Әминәнең каен сеңлесе, Зөләйха Хакимҗанова. Спектакльнең бизәлеше композитор Заһид Хәбибуллин тарафыннан башкарылган. Вакыйга 1970 елның язында Татарстан авылларының берсендә бара. Кич, ай яктысы. Өй янындагы бакчада Әминә ялгызы табын әзерләп йөри. Безне турының суы кызыл, алыма юган су бит ушу, яларсың да, җырларсың да, язы бит яман. Субитом жырларсың да. Төшемешеләрне менә монда куйсам яхшырак булыр. Аны менә монда утыртырмын. Юк, менә монда. Йөзенә якты төшеп торсын. Ай нуры. Ә үзем бу яктан. Элештәлинкәләрнең башкаларын чыгарым микән? Булары да матур иш. Бизәкләре ничек ялтырый, көмеш сыман. Монда җимеш суын утыртам, ә ортада бәлеш. Ходаем, тишелмәсә генә ярар иде. Чәчәкләр! Әле ярый җимаганнан. Авыл буйлап күтәреп кайтасы булыр иде. Сыраша башларлар. Сырашмаганның күңелендә шик калыр. Тол ялгыз хатынга иң җиңел сорау да тирән яра ясый ала шу. Әле ярый җимаганнан. Әрәмә авызында чәчәкләр күргән идем күрүен. Әнә, Бәдри Җамал тутыйда керә. Мәгәен аның да шиге бардыр. Менә әйбәт булды. Табыныңны әйтәсеңме? Аны да керүеңдә әйбәт Бәдри Җамал тутый. Кыландыргансың да икән. Сиңа тагын бер йомышым калган икән, Бәдри Җамал тутый. Тагын нинди йомышты инде? Туй табын әзерләгәнсең ич. Эчемлеккә әйбәт шәркәләрем юк икән. Әллә кемнәр түгел. Кырлы стаканнан да шимерләр әле. Юк, стаканнан ямсыз була. Эчемлек куймасаң да ярар. Сыйлансыннар инде. Күңелдәгедә итеп тырышып эшләделәр. Син, кызый, кабыгыңны алмаштырып маташма. Бәрәңге бакчаңны сөргәннәргә дә стакан ярады. Газ китергәннәргә дә стакан куясың. Тәрәзәдән кул күренә, стаканы мол күренә. Җитмәгән бу алабайларына да. Ил күз алдында, бакчада. Табын оештыруыңда әллә ничек? Мин белмәгән берәр кунагың бармы дисәң? Тагын кем булсын инде? Ничә еллар инде син минем олы кунагым. Бүген дә түрем сиңа. Келә төсте ятканнар имеш.
Шифр кадаклаганнар. Карбазымның ташы эшлә башлаган иде. Аны гөлдәйттеләр. Суыткыч ал. Хей, бер башымамы? Күрдеңме? Капка баганасын алыштырып куйдылар. Бәй. Ош тутырып акчасын алдылар. Алмадылар шул. Бер тиен дә алмадылар. Әллә инде. Табынны юкка гына ясады дисеңме? Үзебез дә бераз күңел ачарбыз. Күңел ачарга форсат безгә сирәк чыга. Син тол, Мин тол. Ике тол бер бөтен. Тик караны. Күңелеңне иләсләндерергә ирек бирмә. Янда син булганда нидән куркыйм, Бәдри Җамал түти. Моңарчы учыңда гына тоттың. Артык нык тоткан чакларыңда булгандыр инде. Бер дә артык түгел. Таман гына иде. Мин синең кендек әбиең идем. Кендек тутаң диген ичмасам, үзеңә ничә яшь иде соң ул чагында? Кем генә дип атасаң да, дөньяга мин сине күрсәттем. Әнкәң мәрхүмә белән куш карама ышнасында ура-ура идек. Катыршы кулым белән артыңа берне шәбәк иткән идем. Кычкырып җылап җибәрдең. Аннан агалап кышыма салып сине биләдем. Җылыйсың да җылыйсың. Карасам, беләгеңә кылчык кадалган икән. Биләвен биләгәнсең. Бәхетле булсын димәгәнсең. Бәхетсезлек дип әйтә алмыйм. Саулыгың бар әле, күз тимәсен, Худайга шөкер. Егәрең күп. Ничә тулды инде сиңа? Хәтерләмисең, Бәдри Җамал түти? Үзеңә ничә яшь дип сора? 17 тулып атна узгач, килен булып төштем. 41-нең 14 иде. Быел сугыш биткәнгә 25 ел тулдымы? 17-дә 5, тагын 25. Ник аларны аерым-аерым шутлыйсың? Һәммәсе дә бер гомер бит аларның. 46-ны тутыргансың түгелме? Ә сиңа, Бәдри Җамал түти, үзеңә? 66 ясларны күрдек үскәнем. Менә. Синең яныңда мин дә яшь. Кем янында яшь түгел син? Белмим, Бәдри Җамал түти. Валлаһи, ни дияргә дә белмим. Нигә болай сөйләшә башладык әле без? Кич кырын үй хатага күз салсам тыздабыз йөрисең? Ни булды икән моңа, мин әйтәм? Әллә инде. Булмас. Шәркәләреңне алып кергә онытма инде, Бәдри Җамал түти. Кертермен, алары жәл түгел. Үзем монда нәрсә эшләп йөрим? Эшемлек куйган җирдә акыл югала. Син олы кеше. Олы кеше тәртип сакчысы. Кер. Тәртипне кем белсен? Әмирханмы, әллә Солтан Гәрәйме? Сазаган егетләр инде. Акыл утытканнар булып, син алардан курыкма. Тәртипне үзем бозармын дип куркам. Инде. Бәлеш исе чыга түгелме? Астын кызурак итмәдем микән? Кеше учагыңа ут капкан бит синең кызый. Соңрак кына калып булса да каның уйный башладым әллә? Юк. Кая инде ул кан уйнау? Моңарча ил күз алдында абруйлы булдың. Иреңне олылап сугышка заттың. Ата-анасын карап тәрбияләп тордың. Зурлап җирләдең. Тол хатынның аның капкасы җиңел ачыла. Итәген чыпчык җиле дә күтәрә. Мәгәр син сер бирмәдең. Авыл халкы тирә-як сине иске җан дип олылап атап йөртә. Караны кызый, сак була бел. Минутлык вәсвәсәгә бирелеп өстеңә яза калма. Бәдри Җамал түти. Ирем белән бер генә атна торып калдым. 42-нең башында талык кенәш. Башта сугыш дидек. Аннан сугыштан соң авыр еллар дидек. Иңдә кияндә чиләк кенә түгел, капчык сәнәк тә булды. Ат урынына эшләдек.
Мин гәрәемне көтмәдем. Беләсең, көтмәгән көнем юк иде. Таңнарда капка янына йөгереп чыга идем. Шулак Фәхридән яучы килгәч, кире борып кайтардым. Илаһым, нинди ир булып чыкты. Хатынының итәгә тулы бала. Мин көтмәдемме? Мин җыламадыммы? Синең юанышың, балаларың бар иде. Яшереп маташкан булмай инде син. Кайсына күзең төште? Нәфсеңне тыя алмадыңмы? Нәфсемне тыя алмасам, синдәй очлы күзне табынга чакырып торыр идемме? Табынны нигә бакча уртасына, аяк тысына эшләдем дисең? Качып өйдә генә утырсам, күрше кылан сүз әйтер дидем. Качып утыра алмыйдым әллә? Син дә берни белмидең. Әй, шулай гына эшлисе калган аны. Алай да ярар. Әллә инде бик яхшы. Шәркәләремне алып керәм. Бәлешеңне кара. Кимәсен. Бәдри-Җамал ян капкадан чыгып китә. Капкада Солтан Гәрәй белән Әмирхан күренә. Әмирхан дейм. Әмирхан. Ғажап кеше син, малая. Мин сүз әйтә башладым исә гармунын кычкыртырга тотынам. Шаулама. Табынны монда әзерләгәннәр. Шулай килештек. Гармуныңны кирәк чакларына кычкыртасың. Кирәк чагын сайлап кына син миңа ам кагасың. Һәр вакыттагыча мин синең ярдәмчең, син башлык буласың. Шулаймы? Әмирхан. Син мәҗлесләргә күп йөреп шумарган кеше. Шулай да бүген мине тыңла, ярыймы? Рәт бар малай монда. Әйдә, закускаларны алабыз да сузабыз моннан. Нигә? Каланышың ошамый бердә. Кайсы тешем шикле күренә? Соң атна буе кишен килеп эшләдек. Акча алдырмадың. Мин тамак хакына гына ялланмадым. Яхшылык өчен акча сорамыйлар. Ә хәзер кич буе шул апайның авызына карап утырга буйрасыңмы? Гармунчы булсаң да, күңелең салкын таш синең. Әйтерсең әллә ни? Сукыр түгел мин. Сиңа 29 булса, миңа 25 яшь. Шуның өстенә син өйләнмәгән. Ә мин 2 ел булса да хатын белән торган. 2 ел хатын белән тору, 2 институт бетерү дигән сүз ул. Беләм мин аларны. Ни такылдысың син? Соң беләсеңме аңа ничә яшь? Беләм. Кеше ишетмәсен жүләр. Өйләнмәгән башың белән әбиләргә гашыйк булып йөрисең бит. Тиле. Син барында күрмә, Әмирхан. Күрмә кайчагында. Аша, эч, сыйлан һәм таптың бул. Оннан кебек булмаса да ул бит сиңа апа. Маш өйләнмәдең. Үз насыйбың чыгар әле. Телисеңме? Мин сиңа түбән авылның сылу гөлзифасын урлап бирәм, ә? Буяма исемеңне. Бутама минем уйларымны. Катышма. Кунакларым килеп җиткән икән. Күрмәдә торам. Куйган әйберләремне таба алмыйм. Кишләрең хәерле булсын, Әмир апа. Апа. Шулай дип телә инде Солтан Гәрәй. Яхшылык телә. Әмирхан нигәдер тыңлан әле бүген. Аңа дәшмәскә боерылган. Минем өчен гармуным сөйләй. Аңа да иртәрәк.
Бәдрижамал түтине эшләп кермәгәндә. Шәркәләрем дә юк. Эшеңне куйма, мин апа. Болай гына утырыйк. Тарт гармоныңны. Майламасаң тәгәрәмей. Нишләп закладысың? Бәдрижамал түтидә түбә ябыштымыни? Ну, килеп каптык. Керсен. Көтәбез. Без ашыкмыйбыз, Амин апа. Бәдрижамал түтидә безнең шау-шуны ишетеп борчылып утырмасын. Каршы килмәсәгез, чакырып чыгам инде, егетләр. Юк. Ярый. Ну, ләктек малай тәбегә. Нишләп алай дисең? Синең өчен монда булуның нинди кыенлыгы бар? Син аны күрдеңме? Күр алдыңмы? Нинди күлмәк кигән? Муенсасы ничек килешә? Беләзекләре бай кыяфәт биргән үзенә. Жүләр. Шарт иле. Нәрсә? Байлыгына кызгансыңмы? Яратам мин аны. Сакишептә тавыклар көләр. Яратам. Тавыклар көләр. Әмма җаны бар кешеләр көлмәс. Нигә саны миңа әйттең? Ишмасам берни белмичә тиле башдан арак шимереп утырган булыр идем. Нәрсә дип авыз ачтың? Югышсыз сүз әйтеп, аның күңелен рәнҗетерсең дип курыктым мин, Амирхан. Мин әле үзем дә сүз башларга куркам. Аның җаны сизгер, күңеле нечкә, йөрәге саф. Буларын каян белдең инде син? Күңел күзе белән карагач абайладың. Мин сиңа әйттем, Амирхан. Гармуныңа сүз бир, үзең тын. Төнен инде бит бүген. Кичә. Күккә дә дәү бер бәлеш менгереп утыртканнар. Бәлешисез чыга малай. Бәлешисе баранымны кытыклый, төбенә шәсе сарыйдым берәүдән дә курыкмый. Алай юк, ашыктырма инде. Кем, Әминә? Бер дә булай назландырганыңны белмәйдем, күрше. Әллә нигә аягым тартмый? Яманга юрама, Бәдрижамал түти. Белмим ди мин, хәзерге заман иратларын. Син минем иң алакнагым. Бүген дә түрем сиңа. Нигә юк барны уйлыйсың? Әмма ашының ни уяты бар? Моңарчы җыя идек бит. Моңарчы һәммәсе дә башкачарак булай иде бугай. Әйдә, Бәдрижамал түти, әйдә, түрдәнез, әйдәгез. Егетләр, кунаклар, әйдәгез, табын тирәсенә узыгыз, әйдәгез. Эшләгәндә йөрәгез җилкенде, ашагында кылагыз нишләсен? Сәркәнсен! Ура! Әстәгъфирулла, тәүбә, тавышлары. Ашарга да буламында, эчәргә дә. Яратам җимеш суларын. Минем җимеш суыннан әллә нишләп эш күбә. Бар булганы белән сыйланып утырыгыз инде, егетләр. Бәдрижамал түти, һәммәсе дә чын күңелдән. Минем түбәнем дә рәте юк иде югын. Бәдрижамал түтигә дә табын ошады. Кушсаң эшләп бирәбез аны, Бәдрижамал түти. Тик менә ни Эшлибез. Шәркәләрнең бигрәк матурын алып кергәнсең инде, күрше. Бүгенгә кирәкми алар, Амин апа. Әмирхан да эшмим диде. Ризыклары шундый тәмле. Кунак мактап ашаса, хуҗага рәхәт инде ул. Хәзер бәлешне алып чыгам. Ни хәлләрең бар, Бәдрижамал түти? Ширләмисеңме? Үзе юкта әйтеп белгәрим. Син егет минем күршенең күңелен иләс-миләсләндереп йөрмә. Дөрес. Кеше төсле генә, яртыны уртага куеп, әпә-шәпә генә сөйләшеп утыргандар бит. Булай? Нишләргә дә белгән юк. Гаҗәпләндердең, Бәдрижамал түти. Әйт шуны. Тарт гармуныңны. Ашарга ирек бир. Син былай да туктыр туган. Гашыйкка бит аңа ай яктысы белән шәшәк исе дә җитә. Бәлеш кавырын калдырдым. Суынып та китмәдем икән. Төсе матур булай күренә.
Түсі матыр болса, қойнардатырбыз, Әмин апа. Мыңашы оңатырған еді, Әмине. Қапаланма. Біздің түбәктегі жила бойынша, бәліш қапқа жынашқанда, табындағы ең яш ират білән, ең яш қатын қызды өбіштірелер. Ризықның қадыры арта, истәрге қолы. Ташланы шул мәғанәсіз йолаларыңны. Минем белән үбешүдән куркасыңмы? Синнән яшерәк булсаммы мин, Әмирхан? Әйдәгез әле, егетләр, яшь тикшермичә генә ашык. Риза. Қолыңнан қуған Әмине, бәлішің бик оңған көрінә. Беттім. Нәрсә булды? Үлдім. Ай Аллам. Тұзым молырып жібергенсің ғой сен. Түгел кебек бит. Тұз бәліші, шартыз. Міне, өзің қап. Ай Аллам. Оятлы булдым. Ятлы булмағансың син, Әмин апа. Ғашық булғансың. Нәрсә? Суз әргәнеңне. Нинди киюләр қалсың? Тұзлы бәліш деген кий юқ иде ақырысы. Егетләр, кичерегез. Иртәгә үк биргән булса, яңаны салып чакырырмын. Ошаған кішіге бүгін дәризік жетерлік. Минем кырый дагысы бер дә тузлы түгел кебек бит. Менә. Ярар инде, адвокат. Булды, рәхмәт, Әмин апа. Миңа да шығарға вақыт Әмине. Бәдри Сен дарығансыңдыр, әнә көзләрің деміла. Қойдасыз ма, егетлер? Қойтабыз. Сай хөрмәткә бик зур рәхмәт, Әмин апа. Бурчылма. Дөнья булгач төрле хәлләр булгай. Алай да. Хушыгыз, хуш. Бәдри Җамал түтинең түбәсен иртәгә килеп карап китәрбез. Уйлашасы бар әлі, уйлысы бар. Тарт гармуныңны, Әмирхан. Шиткәрәк киткеш тартырсыз инде, шамған ашқанығыз. Бер дә мин көткәнче булмады бит бу табын. Бұрылып қойта көрмәсінләр тағын. Әмирханы явыз шешәдән көзін алмай. Эшсәләр үз ихтиярларында иде, Бәдри Җамал түти. Ғәҗәбе дә шул бит. Эшмәделәр. Хайыр, үз уйлары бардыр. Егетләр, кайтышлый кыз-кыркынны күрәселәре булыр. Җиңел аңлатасың син дөнья хәлләрен. Димәк, җиңел яшисең. Син миннән айырмалы буларак авыр яшәдеңме? Белмим, Бәдри Җамал түти. Уйлап та тормаганмын. Сиңа караганмын да яшәгәнмен. Сау бул. Сыйың өчен рәхмәт. Бәдри Җамал түти. Зинһар син дә үпкәләп китә күрмә инде, Бәдри Җамал түти. Әллә нинди генә булды бит бу табын. Әллә нинди. Баранда. Мин, Әмин апа. Син нишләп кире барылдың? Әйберем калган. Күргә алган. Монда кеше әйбере күренми. Аш инде, Әмин апа. Ашмыйм. Аша да алмыйм. Ярамый. Йомышың булса, көндез кил. Мин ир хатыны Солтангәрәй. Юкны сөйләмә инде, Әмин апа. Мин бит бала чага түгел. Әле кайчан дөнья күргән кеше. Ничек үлсен ди ул? Тешләремә гөлтерә булып керә. Ай, үзем чакырдым. Көтеп тотырсың. Кайчан чакырдым? Бая, без киткәндә. Күзләрем килде диде. Кайнар карашын соңлама егет диде. Тыным ут иде. Шунда гына белдем, йөрәгем тулы ялкын икән. Ай. Әмин апа. Берәр кеше күрмәдеме? Һаман кеше турында уйлыйсың. Каршыңда мин басып торам. Әмирханга сиздерәкмәдеңме? Сиздерсең. Ой, Аллам. Үзем башлап әйттем. Нәрсә дидең? Кирәген әйттем, борчылма. Ә ул ни диде? Ышанмады. Җүләр чөнки. Кешедә җан барын аңламый ул. Җанга хуҗа мәхәббәт кенә икәнен белми. Сакал самай. Әллә инде. Бәдри Җамал түти әйтмешли. Әллә андый сүзләрне калдырып торасыңмы? Әмин апа.
Мәхәббәт газабы миңа таныш. Беләсең, сөйгән кызым бар иде. Гөлзаданы беләсең син. Армиягә киткәндә гомерем буе өзелеп көтәрмен диде. Бөгелмәгән чаклы узата барды. Шунда вагонга төялгән чагында бөтен иптәшләрем алдында суырып үпте. Ишеткән идем. Китеп 3 айда тормадым. Кияүгә чыкты. Кемгә диген әле? Узата барга дус егеткә. Юлда ул сөйләшенеп, килешенеп кайткан булганнар. Гарлыгымнан өйгә кайтмадым. Армиядан соң 4 ел ярым җир читенә Сахалинга барып эшләдем. Нигә кайтасы иттең соң? Әтиән ипигән чыды. Яныма килергә ризалашмадылар. Хат сайын кайт дип ялындылар. Кыз туганнар күп тә ир затыннан бер үзем булганмын. Күрмәзерлисе бар, утын китерәсе. Алар өчен дип кенә кайткан идем авылга. Йөрәгемне эш белән бастым. Күңелемне эш белән юаттым. Яңа үй җиткереп кердем. Ярый әле Әмирхан да хатынын айырып җибәрде. Аның хатын үзе китте мин апа. Гөлзадалар ару тормый икән дип ишеттем. Аннан соң хәзер бит кайбер кызларга кияүгә бару бәрәңге ашау белән бер. Ширатымны уздырып кайттым. Нишләсәм дә ярый дип итәкләрен 2 сөеменә калдыралар. Кунакка кайткан җиреннән Гөлзада синең муеныңа сарылып җылаган икән дип тә сөйләделәр. Ялган. Дөрес җылады. Муеныма сарылырга өлгермәдем. Бусы өчен рәхмәт. Гафу итте. Алсаң аерылып кайтам дип тә әйтмәдеме? Әмир апа, мин синең янга Гөлзада турында сөйләшергә килмәдем. Киткән беткән. Солтан Гәрәй. Тагын нәрсә турында сөйләшик инде без синең белән. Менә Бәдри Җамал түти белән гомер буе ирләребез турында сөйләшеп тә сүзләребез бетмәде. Шәй эчәм дисәң, әзер ризык бар. Үлгәннәр, киткәннәр турында уйлап, гомер буе ялгыз яшәп буламын. Мин бит аны тере итеп уйларга күнеккән. Үле итеп күз алдыма китерсәм, ничек яшәр идем? Ни куанышы калыр иде миңа бу дөньяда? Гөлзада минем өчен юк. Бетте. Синең хәл җиңелрәк. Хыянатчыны онытып та, кичереп тә була. Батырны ничек онытасың? Йөрәк бәрәңне. Синең үз тормышың, үз җаныңда бар икән. Сиңа миннән ни кирәксең? Әмин апа. Юк. Карама мин алай. Ярамый. Нәрсә? Бәдри Җамал карчык кушмыймы? Харап булдык. Аш. Юк. Ашмыйм. Уяты сиңа булыр. Тол хатын янында төннен юк. Ашасың. Күрсен. Мине адәм көлкесендә калдырасың киләме? Хеш, мин син яратам, Әмин апа. Ай, Алла. Үтенеп яратам. Инде телгә әйттердең. Ашасыңмы? Нигә килдең син? Нигә кирдең? Нигә ачтың мин сиңа ишекне? Нәрсәгә өметләнеп синең белән сөйләшеп торам? Син чакырмасаң да килә идем мин бүген. Беләм. Белгән саен авыррак. Кичәләр ямлы булсын. Әйдә. Әйдә, үз Әмирхан. Синең дә кул яулыгың төшеп калганмы? Күр, Солтан Гәрәй. Тол хатынның бусагасы шмара башласа, теләсә кем үтеп йөри башлый. Ул мине барларга дип кенә кергән. Валлаһи, узып кына бара идем. Синең кичке сукмакларың миңа мәгълүм. Хәзер исә туп-туры менә монда килдең. Мин Әмин апаларда булам дигәч, ышанмадың. Шулаймы? Шулай булса да үпкәләмим. Син шаярганда нигә миңа да шукланмаска? Тагын бер тапкыр. Менә Әмин апа катында кабатлыйм. Мин монда шаярып кирмәдем.
Һәм сиңа да шукланырга рөхсәтем юк. Ничек? Куасың да мине? Үзең чамалы. Ну, малай. Башым чукырга тәгәрәгән икән. Биткәнсең икән. Күпме кызлар кочагында йоклап, минем аларга баш биргәнем юк. Һәм бирмәм дә. Шушы сүзләреңне әйткәнче үк чыгып киткән булсаң соң. Ну, егет. Хак микән дип тикшерергә килгән. Башың беткән икән диде. Ул сүзне сиңа һәммә кеше әйтәчәк. Ахмак ул. Хатын кызларга үчи. Юк, синең белән мин ахмак. Ул рас сөйли. Апа, беләсеңме, мин сине ни өчен яратам? Көлмисеңме син миннән? Тугрылыгың, көтә белүең, сафлыгың өчен. Тагын әллә ниләрең өчен яратам. Илкен арасында изге тол хатын дип сөйләүләргә кызыктыңмы? Мең авыздан бер булып шул сүзне кабатлыйлар. Түгел шул, изге түгел инде. Үзем сине эзәрлеклим. Түбә ябырга чакырдым. Япмасам да ел түзәрлек иде. Тәкатем калмады. Мәҗлесендә синең хакыңа гына чиштырдыган идем. Барып чыкмады. Теләкләр кабул булмый, Солтан Гәрәй. Кирәкми тол хатынның мәхәббәте эше бал кебек, исертә, закка тилертә. Көзге кырау кебек ул, аның артыннан җылы киләсе юк. Кирәкми, тилертмә күңелемне. Мин жүләр баш, хәзер үк тилергә әзер. Әзер. Изге дип йөртәләрме? Белсәйдләр алар минем җанымда ниләр барын. Син ул исемне хаклы рәвештә алдың. Шулай булып калсын да. Мин сине яратмыйммы? Яратуың өчен рәхмәт. Тик җаныма хуҗа була күрмә, Солтан Гәрәй. Соңыннан тыя алмассың. Аяк бармакларыңнан алып, маңгайыңа чаклы бөтен җиремне үбәсем килә. Ай Аллам. Кочагыңда онытылып югаласым килә. Синең белән уртак бәхет табасым килә. Сак бул, Солтан Гәрәй. Кемнән сагайырга? Нигә? Әнә, ай карап тора. Ай шахид. Ай тыллар юлдашы. Ай минем сердәшем. Кичер мине. Әмин апа. Сынавам. Кадерлем. Карлыгачым син минем. Иркәм. Сөйкелем. Шикәрем син. Балым син, Солтан Гәрәй. Ничек диде? Кабатлы әле. Шикәрем дидеңме? Балым дидеңме? Әллә шулай дип әйттем. Бу сүзләрне һич тә әйтергә ярамыйды. Ярамыйды. Сизми калганмын. Нишләп ярамасы җаным? Ярый гына түгел, кирәк. Гел кабатлап шул тәмле татына сүзләрен. Ирем белән бер генә атна торып калдым. Бала идем, юаш идем, куркак идем. 7нче көнне генә сөйләшергә авызым ачылды. Аңа да шул сүзләрне әйттем. Аңа да. Әйтеп дә бетермәдем. Ямсыз итеп ишек дибердәтләр. Сугышка чакырырга хәбәр китерделәр. Иртә таңнан аны юлга заттым. Ой Аллам. Бүген тагын шул сүзләрне телемнән ычкындырдым. Юк, юк. Юнлегә булмас, юнлегә булмас. Хәзер заман тыныч. Şu. Тыңла. Сылдылай сайрай. Ай. Тулы. Тулы. Безнең бәхетне раслап балкып тора. Кабатла тәмле татымлы сүзләреңне мең кат туктаусыз кабатла. Шикәрем син. Балым син, Солтан Гәрәй. Тагын. Нәрсә тагын? Әмирхан йөридер әле. Юк. Кайтты. Кем кайтты? Ирем кайтты.
дисең син, Әминә? Күңелем юкка гына ашкынмаган икән. Кайтты. Ашау. Юк. Зинһар аша күрмә. Үзем ашырмын. Үзем барсын да аңлатырмын. Белер, үзем сөйләрмен. Мәгәр күренми тор. Ничә еллардан соң бит, ничә еллардан соң. Нигә куркасың? Безнең бит гөнаһ кылганыбыз юк, ачык. Юк. Җәберләмә инде мине. Ачык. Ашайда. Күрәшәгем шулдыр. Нигә шул кадәр узак ачмадыгыз? Ишетмәдек. Ишетерлек хәлдә булмагансыздыр әле. Кем син? Мин сине танымыйм. Һәм нишләп йөрисең син? Ямсыз дибердәтәсең. Капканы җибәрәсең. Мин сине бик яхшы таныйм, җиңги. Бер дә үзгәрмәсең дияр идем. Түреңдә ят ир кеше бар. Иреңме? Сәрбиназ? Таныдың тагын. Нинди? Сәрбиназ. Сәрбиназның инде булуы мәгълүм. Каян сеңлем була бу? Иремнең сеңлесенең кызы. Каян ничек килеп чыгасы иттең, сеңлем? Сагындым да килдемме? Синмисең ахрысы, җиңги? Юк, утыр. Әйдә түремнән ус. Ризыклар әзер. Хәзер чәй яңартам. Утыр сеңлем. Хакларым каз, салат, бәлеш, туймәллә сездә. Әйе, туй. Түбә ягу өмәс ашы. Нинди туй инде, Сәрбиназ җанашым. Пәри туйы дисәң язык булыр. Кая инде безгә? Бик әйбәт. Заманча. Туйсыз гына чыккансың икән. Әй син. Шамалап. Әминә апага ямсыз сүзләр әйтәсе булма. Яклашасың икән. Уртак эшегез бар дигән сүз. Булмыйча бар. Бар. Иптәш егет белән түбә яптык. Башка эшләрдә җитәрлек булды. Иптәш егет кайтып китте, мин бәлеште бик кимереп калдым. Шулаймы? Сәрбиназ, олай затсызланма. Әйдә юынып ал. Бөтен туганнар, бигрәк тә минем әти-әни, җиңги исеме белән, аның намуслы дигән даны белән гомер буе минем күзне ачырмадылар. Сабый чактан ишетәм мин Әминә изге дигән исемне. Аның бик яши тукылуы да, җирҗаны булуы да, беркем белән туй алмауы да безнең өчен өлге иде. Өлге генә түгел, аның яшәү мисалында безнең өчен катгый законнар да чыга иде. Менә нинди булырга тиеш хатын-кыз. Менә ничек якларга тиеш ул намусын. Бер заман юл төшеп, мин кайтып керәм, өйне күрәм. Тәрәзәләрдә пәрдә, ишекне ачмыйлар. Керсәм, өйдә чит ир, өстәл тулы сый. Мин йөрим телесыман чабып, капка тирәли. Сәрбиназ, телеңне туй. Яхси. Бу егет чыннан да өмәшигенә икән. Гафу итегез. Өмәшигенә. Түгел. Ул чыгып бара иде. Сүзгә мавыгып шакыганыңны ишетми калганбыз. Сәгать ничә икәнен беләсезме соң сез? Бәхетлеләр сәгатькә карамыйлар. Димәк, сез бәхетле булгансыз. Ни сөйлисең син? Нигә кайтмас борын бөтен эшкә тыгыласың син? Абыйның нигезен хөрмәт белән, яйтырышым барышымны ташлап мин авылга кайтам. Үз исемемнән, барлык туганнар исемнән сәлам алып кайтам. Һәм миңа ишек ачмыйлар. Җикрәләр. Юк, туганым. Түремә рәхим ит. Чәчем белән җирне себерергә дә риза. Солтангәрәй, син бар. Кайт. Катышма безнең арага. Җан кашкаем. Сәрбиназ туганым. Минем бер гөнаһым да юк. Ничә еллар, ничә төннәр япа-ялгызым. Зингар рәнҗетмә дә. Нигә шулай түбәнсенәсең, Әминә апа? Нигә? Кайт инде, Солтангәрәй. Кайт. Рәхмәт, сау бул. Соңыннан яме. Хуш. Әминә апа. Соңыннан. Нигә көләсең, сеңлем? Көлмишәсең. Нигә шашасың? Куян, бу дөньяда берәү дә миннән курыкмый, иркеп яшәп туйдым дип, батып үләргә ниятләп, су буена килә. Яр буенда ширки сагалап утырган бакалар, аннан куркып, шу суга чума башлыйлар. Хәдик батырая Куян. Миннән дә куркучылар бар икән әле дөньяда. Үлмим.
Үлмибез, җиңги. Яшибез. Бар икән күрәшәкләрем. Куркыттым бит, честное слово. Мин дә куркыта алам икән әле. Молодец, җиңги. Ару егетне эләктергәнсең. Нык тот син аны, ышкындырма. Авылда яшәсәң дә кусың бар икән. Фу, бәлеш тозрак булган түгелме? Бара! Иртәдән бирле берни ашаган юк. Хәзер бер 150 грамм ат та булса. Молодец, җиңги. Минем әтияне кебек наданнарның сүзен ягып ташлавым белән дә молодец. Җүләр сүз сөйлиләр. Егете шәп. Шәп. Икенче көн иртән шул ук бакча. Әллә инде эшкә дә бармыйсыңмы ни? Карыйм, капкаң ачык. Онытып киттем әллә, мин әйтәм. Булыр, бик булыр. Тукташы, ул кадәр үк кычкырма. Ни бар? Берни дә юк. Кеше генә бар. Кеше. Әллә. Менә әллә юк. Кунарга ук калдырдыңмы? Калды, калмыйчасың. Үз кешем бит, якыным. Якыным. Соң миндә тормыйча, кемдә торсын? Уятырга да жәл дейсең инде алайса. Йокласын, арыгандыр. Бугыйшык хәлләре. Төн эчендә кешене тәмам үзгәртә дә куя шул. Кайын сеңлем кайтты, Сәрбиназ. Әллә. Юктырла. Кайчан? Кичен кайтып төште. Шәмсиниса кызы була инде алайса. Үзе генәме? Озакка кайтканмы? Нигә кайткан? Ниләр сөйли? Үзе генә. Аны бит тагын кияүгә чыккан дип тә сөйләгәннәр. Шибәр торалармы икән? Бәбәйләре ничәү? Ире эчмиме икән? Машина алганнармы соң? Квартирлары ничә бүлмәле? Солтангәрәй. Нәрсә, Солтангәрәй? Кунарга калдырмадыңмы ни? Күреп тордың иш. Киттеләр. Сиңа ышануы да кыен була башлады. Нишләп инде син дә мине рәнҗетәсең? Бәдриҗамал түти. Сәрбиназ. Тор нәнем, тор. Әйемлә, тормыйм. Ихласчын икән. Ярар, чигендерем качмас. Булышырга әкшең дә кайткан. Мин дә җитешеп берәр көн чыгармын. Уян инде нәнем, уян, тор. Әнә кунак та бар. Нигә болай бик иртә? Авылда алай зак йокламыйлар. Минем эшкә барасым бар. Эшкә? Кунак кайткач та эшкә баралармы ни? Кунак кайткач башлана инде ул мәрәкә. Ярый, әйдә, юынып ал, ашарыңа әзерләдем. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Аяз Гыйләҗев әсәре буенча эшләнгән Шикәрем син, балым син исемле спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли. Әдәби-драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Аяз Гыйләҗев әсәре буенча эшләнгән Шикәрем син, балым син исемле спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльнең режиссеры Рауил Тумашев. Рольләрне башкаралар: Әминә, тол хатын, Земфира Дасаева; Бәдриҗамал, аның күршесе, Нурия Вәлиева; Солтангәрәй, өйләнмәгән егет, Нури Әхмәт Сафин; Әмирхан, аның дусты, гармунчы, Зөфәр Харисов; Сәрбиназ, Әминәнең каен сеңлесе, Зөләйха Хакимҗанова. Спектакльнең бизәлеше композитор Захид Хәбибуллин тарафыннан башкарылган. Нигә шул кадәр озак ачмадыгыз?
Ишетмәдек. Ишетерлек хәлдә булмагансыздыр әле. Кем син? Мен сине танымыйм. Һәм нишләп йөрисең син? Ямсыз дөбердәтәсең. Капканы җибәрәсең. Мин сине бик яхшы таныйм, җиңги. Бер дә үзгәрмәсең дияр идем. Түреңдә ят ир кеше бар. Иреңме? Сәрбиназ? Таныдың тагын. Нинди? Сәрбиназ. Сәрбиназның нинди булуы мәгълүм. Каян сеңлем була бу? Иремнең сеңлесенең кызы. Каян ничек килеп чыгасы иттең, сеңлем? Сагындым да килдеме? Синмисең ахрысы, җиңги? Юк, утыр. Әйдә түремнән ус. Ризыклар әзер. Хәзер чәй яңартам. Утыр сеңлем. Каклаган каз, салат, бәлеш, туймәллә сездә. Әйе, туй. Түбә ягу өмәс ашы. Нинди туй инде, Сәрбиназ җанашым. Пәри туйы дисәң язык булыр. Кая инде безгә? Бик әйбәт. Заманча. Туйсыз гына чыккансың икән. Әй син. Шамалап. Әмин апага ямсыз сүзләр әйтәсе булма. Ятлашасың икән. Уртак эшегез бар дигән сүз. Булмыйча бар. Бар. Иптәш егет белән түбә яптык. Башка эшләр дә җитәрлек булды. Иптәш егет кайтып китте. Мин бәлеш төбе кимереп калдым. Шулаймы? Сәрбиназ, олай затсызланма. Әйдә юынып ал. Бөтен туганнар, бигрәк тә минем әти-әни, җиңги исеме белән, аның намуслы дигән даны белән гомер буе минем күзне ачырмадылар. Сабый чактан ишетәм мин Әминә изге дигән исемне. Аның бик яшитл калуы да, җанлы булуы да, беркем белән туя алмауы да безнең өчен өлге иде. Өлге генә түгел, аның яшәү мисалында безнең өчен катгый законнар да чыга иде. Менә нинди булырга тиеш хатын-кыз. Менә ничек якларга тиеш ул намусын. Бер заман, юл төшеп, мин кайтып керәм, өйне күрәм. Тәрәзәләрдә пәрдә, ишекне ачмыйлар. Керсәм, өйдә чит ир, өстәл тулы сый. Мин йөрим телесыман чабып, капка тирәли. Сәрбиназ, телеңне тый. Яси. Бу егет чыннан да өмәшигенә икән. Гафур теле. Өмәшигенә. Түгел. Ул чыгып бара иде. Сүзгә мавыгып шакыганыңны ишетми калганбыз. Сәгать ничә икәнен беләсезме соң сез? Бәхетлеләр сәгатькә карамыйлар. Димәк, сез бәхетле булгансыз. Ни сөйләсең син? Нигә кайтмас борын бөтен эшкә тыгыласың син? Абыйның нигезе хөрмәт белән ял итәр өчен барышымны ташлап мин авылга кайтам. Үз исемемнән, барлык туганнар исемнән сәлам алып кайтам. Һәм миңа ишек ачмыйлар. Җикерәләр. Юк, туганым. Түремә рәхим ит. Чәчем белән җирне себерергә дә риза. Солтангәрәй, син бар. Кайт. Катышма безнең арага. Җан кашкаем. Сәрбиназ туганым. Минем бер гөнаһым да юк. Ничә еллар, ничә төннәр япа-ялгызым. Зингар рәнҗеме. Рәнҗетмә дә. Нигә шулай түбәнсенәсең, Әминә апа? Нигә? Кайт инде, Солтангәрәй. Кайт. Рәхмәт, сау бул. Сыңыннан, яме? Хуш. Әминә апа. Хуш. Сыңыннан. Нигә көләсең, сеңлем? Көлмишәсең. Нигә шашасың? Куян, бу дөньяда берәү дә миннән курыкмый, иркеп яшәп туйдым дип, батып үләргә ниятләп су буена килә. Яр буенда ширки сагалап утырган бакалар аннан куркып шу суга чума башлыйлар. Бик батырая Куян. Миннән дә куркучылар бар икән әле дөньяда. Үлмибез, җиңги, яшибез. Бар икән күрәшәкләрем. Куркыттым бит, честное слово. Мин дә куркыта алам икән әле. Молодец, җиңги. Ару егетне эләктергәнсең. Нык тот син аны, ышкындырма. Авылда яшәсәң дә хусың бар икән. Фу, бәлеш тузрак булган түгелме? Бара. Иртәдән бирле берни ашаган юк. Хәзер бер 150 грамм ат та булса. Молодец, җиңги. Минем әти-әни кебек наданнарның сүзен ягып ташлавым белән дә молодец. Җүләр сүз сөйлиләр.
Егете шәп. Шәп. Икенче көн иртән шул ук бакча. Әллә инде эшкә дә бармыйсыңмы ни? Карыйм, капкаң ачык. Онытып киттем әллә мин әйтәм. Булыр, бик булыр. Тукташы, ул кадәр үк кычкырма. Ни бар? Берни дә юк. Кеше генә бар. Кеше. Әллә Менә әллә юк. кунарга ук калдырдыңмы? Калды, калмыйчасың. Үз кешем бит, якыным. Якыным. Соң миндә тормыйча кемдә торсын? Уятырга да жәл дейсең инде алайса. Йокласын, арыгандыр. Их, бу гыйшык хәлләре. Төн эчендә кешене тәмам үзгәртә дә куя шул. Кайын сеңлем кайтты, Сәрбиназ. Әллә юктырла? Кайчан? Кичен кайтып төште. Шәмсиниса кызы була инде алайса. Үзе генәме? Озакка кайтканмы? Нигә кайткан? Ниләр сөйли? Үзе генә. Аны бит тагын кияүгә чыккан дип тә сөйләгәннәр ие. Шибәр торалармы икән? Бәбәйләре ничәү? Ире эчмиме икән? Машина алганнармы соң? Квартирлары ничә бүлмәле? Солтангәрәй. Нәрсә, Солтангәрәй? Кунарга калдырмадыңмы ни? Күреп тордың иш. Китте, киттеләр. Сиңа ышануы да кыен була башлады. Нишләп инде син дә мине рәнҗетәсең? Бәдрҗамал түти. Сәрбиназ. Сәрбиназ. Тор нәнем, тор. Әйемлә тормый. Ихласчан икән. Ярар, чигендерем качмас. Булышырга әкшең дә кайткан. Мин дә җитешеп берәр көн чыгармын. Уян инде нәнем, уян, тор. Әнә кунак та бар. Нигә болай бик иртә? Авылда алай зак йокламыйлар. Минем эшкә барасым бар. Эшкә? Кунак кайткач та эшкә баралармы ни? Кунак кайткач башлана инде ул мәрәкә. Ярый, әйдә, юынып ал, ашарыңа әзерләдем. Исәнме, кызым? Менә әйбәт булган, менә рәхмәт. Искә алып кайткансың. Яраш, Әминә, кунагыңны кара. Я, җаның тынычландымы инде? Кунак кыз, безгә дә кереп утыр. Таңнан кеше борчып йөри. Җиңгән, минем бер дә ялгыз ашыйсым килми шул. Иптәшкә мин дә капкалармын. Җиңги, бу күлмәм каралган икән. Шалбарда тузан гына. Син аланы чайкап та, үтүкләп тә куярсың инде. Куярмын. Туфлям да пычранган. Берсенең үкчәсе дә какшаган. Синекеләрен киемме? Киярсең. Мин иртән каймак белән җылыеп яшәргә яратам. Йомырканы чилеп эшлитәрсең. Каймакта бу кыенрак булыр да. Ярар, табармын. 3 ел инде сыер асрамыйм. Көндезгә авылча казыйты турап, карабыдай өйрәсеп пешерәсең. Авыл ашларын сагындым. Әле кичәге ризыклар да бик күп. Бас өстенә чыгарган идем. Карның ачкан саен җылтып ашарсың. Җылыткан ризык эшемә ярамый шул. Тавыкларга сибәрсең, кышкырт асрыйсыңдыр бит. Авылда кышкыртсыз буламысың? Шип эшләрем дә бар. Иртәгә берсен суеп тутырырсың. Ярар, тутырмын. Кичә таракан булдым. Ачуланма яме? Тузга язмаганы сөйләмәсенә. Ине күзеннән үткәне дә күрәм мин. Моңарчы тырнак эше кадәр дә хыянәтем булмады. Үзең китә икән, иске шикмәнгә. Мин әлрәк кенә 7 иремнән аерылдым. 7-нче? Нигә исең китте җиңги? Туй яшәүгә ни җитә? Алайса нигә 7 рәт кияүгә чыктың? Соң кызык бит. Барам да кайтам. 7 ир. Нигә аерылдың инде син алардан? Әй,
Иратка ышаныч бармыни хәзер? Мин хәзергеләрне белмим. Алайда җиде бит. Җиде. Беренче иремне яратмадым. Үбешкәндә ирене юешләнә иде. Шуның өчен аерылдыңмы? Икенчесе җиңги, икенчесе. Ничә тапкыр ышкый сабынлап юса да, муеннан нафталисе килә иде. Ким салымана сиңгәндер. Өченчесен аерата яратмадым. Танавы сап-салкын иде. Үбешергә үрелә, сап-салкын без кисәге чырайыма тиеп китә. Уф, үләрсең. Юк, булмас. Дүртенчесе? Алар онытылып та беткән инде. Җиденчесен, быелгысын хәтерлим. Доцент иде үзе. Хатынынан аерып алган идем. Гәйюк бар өчен 7 ирдән аерыл инде. Теләсәң, 8-нчесенә дә чыгам. Илдә акыллы ирләр беткән мәллә. Ничек иләнәләр соңалар сиңа? Ничек иләнәләрме? Үзләре дә сизми калалар. Үзем иләндерәм, җиңги. Күр, кара әле миңа, шәпме? Урамыгыздан бер урыйм әле менә. Күрерсең, кичкә тәрәзә төбегездә ничәү җыелырлар икән? Буагыз бармы? Бар. Анысы нигә тагы? Кармак салырга, балык тотарга бик яратам мин. Мин җиңгәм азмас ял итәргә кайттым. Атна торырмынмы, 10 көнме, әллә ай узармы? Күз күрер. Чибешләрең ничәү? 15-не үзем чыгарттым. 15-не сатып алдым. Мунчаң да бармы? Булмыйча. Үлеп яратам мунчаны. 4нче иремне оныттым дигән идем. Дашысында мунчасы һәм 8 умартасы бар иде. Балда табылырмы? Анысы да табылыр. Көзгә кадәр турымда бар. Кышка кияүгә чыгасы булар. Кичәге егетнең иптәше бар дидеңме? Юк. Менә анысы юк инде. 7 ирдән әйләнеп кайткан башың белән егет аздыртаммысың? Әйттем исә кайттым. Син Сәрбинас бер үк тыл икәнеңдә, кияүгә баруыңда авылда тарата күрмә инде. Тыл дисәм ни булган? Син дә тыл яшисең бит әле. Авылда тыллар әзмәлле. Мин? Без? Икебез дә тыл, бер-беребезне аңларбыз әле. Син кызый, мине дә авылның башка тылларында үзең белән тиңләмә. Мин ирем белән кавышып калган килеш гомер буе аңа тугрылык сакладым. Үзе кайтмаса да намуслы исеменә табындым. Бер мин генәме? Ибринчә диярлек тыллар калды. Әнә, клуб янында һәйкәл. 237 кешенең исеме язылган. Минемчә, анысы янына тагын һәйкәл кирәк булыр иде. Халак булган ир-егетләрнең сигән ярлары, хатыннары, әниләре, апа-сеңелләре һәйкәлгә лаеклы түгелмәллә. Тыл белән тылның аермасы бар. Борыны салкын имеш. Я Рабби, Ходаем, булсын иде әле, кайтсын иде. Әйе, ибринчә диярлек тыллар калды. Ләкин алар синең шикелле ирдән иргә сикереп йөрмәделәр. Җиңги, үпкәлек нинди сүз әйттем инде мин? Ярар, басудан әйләнеп кайтыйм әле. Аннары синең җаеңны карармын. Кичкә мунча ягарга онытма. Яландар, хатын кызны кеше шунда. Ирләр алар кире беткән, калган йөрүндә. Әминә пайлама. Гафу итегез. Кичәге шундый. Шакыгышыннан да ишетелми икән. Мин шакмадым. Кем үзенә шакып керә ди? Үземдәге хәлне сездән сорап тормас идем әле. Әминә апаның юк икән дә белеп кердегез. Белеп кердем. Димәк, Миңа сезне күрергә кирәк. күр инде алайса. Хуш, Солтангәрәй акыллым, ни ямаш? Беләсем килә. Нигә беләсең килә инде? Озакка кайттыңмы, әллә тизгәме? Моны белү миңа бик кирәк. Тизрәк тай. Үкчәңне ялтырат, супыр тисең инде. Бөтенләйгә кайтмауың хәерлерәк булган булыр иде. Шәүлә белән яши бит ул. Кайттың да Шәүләгә җанырдың. Бәлки, аның йөрәк ярасы тирәнәйгәндер. Шулай булуы да бар. Әсәр биназ ишәсен. Өйдән җил давыл, өйрәмә, башка бары җире юк әлегә. Инде барын да әйтерәсең килсә, аның акчасы да юк.
Bir öpкәнгә машина белән китереп ташладылар. Билгеле бер вакытка кадәр мин ачыклап әйтәм. Билгеле бер көнгә кадәр аңа ялгыз җиңгәсендә кунак булырга туры килә. Машинага җыйган акчам бар. Биразын бирәм. Кит кенә. Ул акчаны файдалырак итеп тотып булмыймы? Эшкә урнашкач түләрсең. Бүген китәргәме? Бүген димим. Бүген булмый. Мунча. Иртәгә дә юк. Тутырган тавыктан авыз итмичә китмим. Берсе көнгә кармак салырга төшәм. Син бүген үк миңа җеп, кармак, кулкавыш юнәтәсең, суалчан казыйсың, вакытны хәстәрлисең. Тукта. 30 шириш алар каламы? Ашаучылары табылыр. Күз алдымнан югалып тор дисең инде. Мин апаның чыкканын көтеп тордым. Биргән сәламын да алмады. Адымы үзгәргән. Аның сәбәпчесе син. Авыр сүз ычкындырмадыңмы? Әллә чынлап торып ярата инде? Анысы сиңа кирәкми. Чынлап яратсаң эш башка. Мин җиңгәмне алай тиз генә бушка гына бирмим. Машина акчаң җитәрме әле монда? Андый ук җүләрлекне кылмасын дип беләм. Җүләлек бар икән, аны кемдер эшләргә тиешен җанкаем. Бик күп хатын айырып киемен кымга төрәлдеме? Өйләнмәгән егет әле мин. Алайса азрак киметәм. Машинаның бер тәгәрмәше үзеңә булыр. Ярар, уйлашырбыз. Хуш, алайса. Әллә нигә башым тиз сизеши башлады. Акча кер алдымнан, хатын кызның бөтен ми күзәнәкләре уянаймыш. Аяклары йөгрәккә берлә. Син мондамы ни? Саумы. Бәдри Җамал түти. Тукта. Әллә. Юк, баратла. Тукта. Ярый, бар. Саумы бикә? Әллә. Кулга да ияләштерә башлаган инде син бу егетне. Утыра би. Ни ямаш? Шәмсенисаның төпчеге буласың инде син алайса. Нәк үзе. Әтиәнеңнәр сихәтме? Сихәт. Кайтмаганнарына ничә ел булды инде? Куш тирәкне онтып та бетергәннәрдер инде. Не булсын аларга? Әби пенсияга чыкты. Бер эше юк. Өйдә тик ята. Кайтып керсәм, мине шәйнәкәргә тотына. Сине бит тагын кияүгә чыккан дип тә сөйләгәннәр иде. Кияүгә чыгып кем уңган? Аерылдым мин аннан. Атаңнар синең кыланышка гарләнеп авылга кайта алмый ята икән дип тә колакка чалынган иде. Кем сөйләде? Тегешнең кафиясе сезнекеләргә кереп кунган икән. Ярый. Очратырмын әле мин кафияне. Күршедәге шофер янына кунып чыкканны ишеттермен. Ой, андый бала түгел ул. Мин андый баламы? Ялгыш ычкындырдым бит ачык авыз. Үзең уйлап чыгарасыңдыр әле. Карчыкларың ни эше бар? Кенә буе гайбәт таратып, анекдот чыгарып йөриләр. Иснәнәләр, тепшенәләр. Менә нигә кирдең әле син, ә? Күршегә керми буламы? Ни тикшереп йөрисең? Киресенчә, кайтуың ару булды әле. Күршемне иләс-миләслектән коткарып, кайгыларын оныттырып торырсың микән әллә дип тә кергән идем. Карчыклар яучыларга да кавыштырга да махир. Син бозып ятасың да әле монда минем җиңгине. Әстәгъфирулла тәүбә. Җир йотар. Йотар. Ярты сәгать кыйммәт тирәл йөрдем. Ачмыйлар. Әллә кайларда гайбәтне таратып йөрисең? Ә монда, бар астында, күршендә ниләр барын белмәгән булып маташасың. Ниләр булды монда кичә? Мәгъшия монда? Монда бит мин дә булдым. Әйттем бит. Бетте. Әминәнең башы да бетте, минеке дә бетте. Әминә дә шулт, мин дә шулт. Шаярдым гына мин. Әби, шаярдым гына ди. Шаяртканны һич аңламыйлар бу авыллар. Миңа димәгән ник чокынышып бетмисез? Тукта, Сәрбиназ. Ашыкма. Җиңгинең иләс-миләс чагында
теге малай белән эсләренә килеп чыгу ярады. Синең дә акыллы эшең булыр икән, Сәрбиназ. Во, җиңгинең коты алынды. Хәзер мин аннан теләсәм бау ишәм, теләсәм камыр итеп басам. Әлегә Аждаһаның да коты чыгып тору ярады. Кулда корал бар. Тик егет белән нишләргә? Кит ди. Тотып ашаргамы аны? Әллә ефәккә төреп, муенга асаргамы? Уйла, Сәрбиназ ханым, уйла. Буш вакытың бар, хафаң юк. Әзергә бәзер утырып түрдә бистә бикәсе булып, чебеш канаты кимереп. Тик вакытны бушка уздырма. Вакыт акчадыр. Акчаны белеп тот. Берничә көн вакыт узган. Бакчада Бәдри-Җамал белән Әминә. Әминәнең шыгындыр җире артта кала дип, колхоз радиосыннан кычкырдылар. Шаклар катып утыра. Районында беренче иде биттим. Кайынсыңлемнең кыланышларыннан уялып, курка пысагына барып кайтам. Идә чакта күңелем кырда. Кырга чыксам, ине уйлыйм. Үзе кайда соң әле? Бу алдында кармак салып утыра. Эй! Тагын кармак сабына ябышкан икән. Вот ятсыз җир бит. Эй, сүгеп ни файда, Бәдри-Җамал түтей. Соң юнле хатын-кыз кармак саламы? Җитмәсә, анадан тума шишенеп ташлый икән. Кояшта кызына янәсе. Кичә үрдәк бәбкәләремне барлыйм дип, су буена төшсәм, 6-7 егет тал арасына пысып, шуны күзәтеп яталар. Берсенең кулында 2 күзле пыяла бар. Теге еракны якын айта торган нәмәсә. Сырхан тәйләр. Соң ачыграк әйтеп күрәселәре килә инде. Үткәзеп. Хатын-кыз ир кулында булырга тиеш, бала үстерергә. Ә бу ирдәүкә таң сайын кармак сабына ябышып утыра. Нигә соң син аңа ачыграк әйтеп әйтмисең, ә? Үткәзеп. Ничек әйтим, Бәдри-Җамал түтей, җайсыз чагымда кайтып керде бит. Языгың бармы, кызый? Юк та, аңлыймын ул. Йөзне күргән, меңле белә. Минем ишегә авыз ачарга да юк. Шыгындырын көтеп утырамы? Хәл белергә кереп, хәлсезгә калдырып чыкма инде, Бәдри-Җамал түтей. Хезмәтнең миңа дигәне үземнеке. Бәхетнең миңа дигәнен генә кайсы алган икән. Ана, кайынсыңның алгандыр. 7 ирне ярләдем ди бит. Син аларның берсе дә тәтемәде. Ел сайын Кара диңгез буена барып, ял итәм ди. Кем акчасына бара, кем урынына бара. Әтисе акчасына, син урынга бара. Бара әле ул бездә кешеләр. Эшләрен башкаларга йөкләп, кеше бәхетен урлый торган караклар. Урлыйлар. Исләре дә китми. Эй, Әминә, ку син аны йортыңнан. Бәрәкәт качырганчы ку. Үземнеке булса иде, Бәдри-Җамал түтей. Кайынсыңлем бит. Мин аны тәрбияләргә, карарга бурычлы. Нигә бурычлы инде син? Тилмереп киткән чакларымда аның тыкымнан берәү кайта. Яхшылабрак кара әле, Бәдри-Җамал түтей. Иремнең чалыннары бар бит шул явызда. Күзеңә күренә башлаган синең рас. Икмәктер бар. Соң синең ирең йомшак табигатьле, басыңкы кешее. Бу бит Збир. Эй, анысы инде пси дә, Арыслан да бер тыкымнан. Ой, Аллам. Әллә кайта инде? Юк. Юк, бу түгел. Кем соң? Солтан Гәрәй. Аяк тавышыннан танысың бит. Ну, Чыкма. Әллә ниләр кыланмасың бу дисәң, чыкма. Мин үз-үземә ышанмыйм. Син барында җаным тыныч. Мин синең җаныңны суытып йөримме? Бәлки шулайдыр да. Үпкәләмә. Мин моны бары тик шушы язда гына аңладым.
Солтангәрәй аңлаттымы? Өлгердеме? Син безнең яшь айырмасын онытып җибәргәнсең. Беләсеңме, Бәдиҗамал түти? Иртәнге кояш нурларына чылганып, бу алдында таллар арасында минем дә утырасым килә. Барыгыз да акылыгыз да шашкансыз икән. Менә карап тор, керүенә кочагына атылам. Ни булса булыр, Бәләдән башая. чыкмыйсың. Солаймысыз? Саулыкка сау. Сиңа сүзім бар иде, Әминә апа. Сөйләшегез, сөйләш. Чыкма. Сүзім сиңа гына иде, Әминә апа. Ул чыгып китсә, мин дә монда калмыйм. Ә мин йомышымны җиткермичә китмим. Һәр сүземне бары тик сиңа дип кенә әзерләдем. Юк, юк. Тыңлавы куркыныч. Йөрәгем ярылыр. Син. Ялгыш кірдімме әллә мин? Үйләрне буташтырдыммы? Әйе, ялгыш. Кайда җиңгә? Җиңги! Җиңги! Җиңгәңнең 1 гектар чөгендерне эшкәртеп бетерәсе бар. Эшләсен, минең хакыма шаламыйм. Кайчан китәм дидең әле син, Сәрбиназ ханым? Һаман да кит дисеңме? Сиңа барысын да аңлаттым. Кабатлатма. Кит дисең. Хәйләкәр. Тал арасыннан кем карап ята иде? Мин ялгыш кына алар арасына килеп эләктем. Пилорамага килгән идем. Күрәм, анда театр карагаталар. Син һәр көн иртәнендә кәмит күрсәтәсең икән. Ялган. Һәр көн түгел. Һәр көн. Кояшлы көннәрдә генә. Җүләрлек булды. Нигә җүләрлек ди? Рәхәтләнеп кара. Миңа монда бик ошый, бик ошый. Кайсы як ошый, кайсы төш ошый. Халык әйбәт. Гади. Мин мондай эшкерсез кешеләр авылда бетте дип йөри идем. Эшкерсезлек дисеңме? Сабыйларча эшкерсезлек. Менә син, яшь башың белән нинди өлкән апага гашык булып тилмерәсең. Ә син нинди кеше? Нигә син безнең җанга үтәле тишеп керәсең? Нигә кайттың син? Син шундый чибәр, күркәм егет. Кулларың көчле, күкрәгең тыгыз. Тик бәхетсез син. Нигә бәхетсез булыйм ди мин? Сөйгән ярың ташлаган, иптәшләрең синнән көлә. Син язмышыңнан, сирдашларыңнан качып шушы аулак йортка, тол хатын куена кереп качарга җыенасың. Яшьли качып керсәң дә, озак ята алырсыңмы? Яратам. Җиңгинеме? Аны яратам. Яратмаслык димим. Картаймаган җитез, саф, таза. Тик син аннан да шәбрәкләрне карата алыр идең. Миңа башкалар кирәкми. Минем кайсы төшем начар? Эшкә барасыларым, сөйгән ярларым, дөньяларын онытып, бу янымда таллыкта күпме ир ятканны күрдеңме? Син пилорамага барга чыкмаган идең. Кичә дә бар идең син анда. Бар идем шул. Рәхмәт. Рәхмәте ни өчен? Мин дә хатын кыз ич. Кеше. Миндә әле бер кемгә дә ачылмаган назлы саф җан бар. Таулар арасында синең саф күзләреңнең күренеп китүе күңелемне тетрәтте. Бәхет китердең син миңа, Солтангәрәй. Алай юк. Якын килмәсен миңа, Сәрбиназ. Әллә мине шын мәхәббәткә, назга мохтаҗ түгел дип беләсеңме? Миндә искиткеч бәхетсез. Тик мин өметемне дә, киләчәгемне дә югалтмадым. Койма кулыңны. Яндырасың. Миннән балык исе киләдер әле. Синнән яз исе килә, Сәрбиназ. Бала булма, Солтангәрәй. Син шундый көчле, син шундый чибәр. Тагын бер генә тапкыр үп мине, Сәрбиназ.
Тагын берничә көн вакыт узган. Шул ук бакча табын әзерләнгән. Үпкәләмәсәң, тагын бер сүзем бар иде. Шигендер түгел, Шигендерне эшкәртеп бетердем диярлек. башка сүз. Нинди генә сүз үпкәләтә алыр икән мине бүген? Юк, син алдан әйтеп куй. Югыйсә мин холкыңны аңламый башладым. Син булайга юргалыйсың, мин тегеләйгә теркелдем. Дагаланмаган бия күк бәргәләнәсең. Читтән дә күренәмени? Күренмичә. Ярамый. Сиздерергә ярамый. Сиздермәскә. Мин бүген Солтан Гәрәйне чакырып кайттым. Синме? Әйе, Нәрсә дидең? әйттем инде. Нәрсә дип әйттең? Ул закламый килеп җитәргә тиеш. Дөресен сөйләдем, дөресен генә. Дөресен беләсеңме соң син? Хәзер беләм. Син хаклы. Кемгә ярсаң шуның күләгәсенә әйләнәсең. Син гел минем белән бергә йөрдең. Миңа рәхәт, миңа тыныч. Янымда тугры иптәшем бар. Мин синең яшь икәнеңне онытып җибәргәнмен. Кирәкми. Хәзер ни файда? Ходаем нәкъ вакытында. Кирәгендә генә күзем ачылып китте. Шуңа сөенәм. Югыйсә Алла гынах белән дөньядан китәсе икәнмен бит. Сиңа әле яшисе. Ялгыз калгач ни уйлар идең? Әле уйламаганмын бит, тинтәк баш. Мин хатамны төзәтергә телим. Ничек итеп? Бул Солтан Гәрәй белән бергә. Миннән хәер фатиха. Кирәкми. Кайнар хәер фатиха. Кирәкми, телгә алма зинһар шул исемле. Юк, мин тотынсаммы. Мин тотынсам. Бәгърем сине бит минем шыны махаббат йолдызым. Иділді қарап отырды суға қарап. Ул килер Әминә. Шу. Сезләргә безләрдән кайнар ва ялкынлы сәлам. Ялкыны сезнең үзегездә дә җитәрлек икән. Безелдәдең. Әйдә, Узамирхан, утыр. Әле уйлап киләм. Нигә безнең якларда да җир тетрәми икән? Үзеңнән җил алсын, Әмирхан. Синең келәт түбәң ишелде дә, Әминә апа. Без Солтан Гәрәй белән аны ябар идек. Син тәмле итеп бәлеш пешерер идең. Табын әзер. Фәһемәштә бармы? Кайнарын чыгарыйммы? Берне кабып карыйммы? Аша. Тәмле. Әллә өйләнәсең инде. Көн сайын пәрәмәс пешертер идеңме? Ике көнгә бер булса да риза. Әнкәң пешерсен. Кая инде? Күзләре дә рәтләп күрми. Гел зарлана. Аның янына ничек килен алып кайтасың? Хәзер бит кызлар танышуга әнкәң бармы? Ничә яшьтә? Сәламәтме дип белешеп алырга тотыналар. Кайчан үлә дип кенә сорамыйлар. Яратканы булса сорамас. Яратканга кадәр мыскалга салып үлчиләр шул. Кыян диләр. Гыйшык хәлләре. Алайда кайнарын чыгарыйм әле. Рәхмәт, Әминә апа. Кунак кызыгыш күренми. 2 көн рәттән идә кунмый инде. Җир бит. 2 көн инде Солтан Гәрәйне очрата алмыйм. Әллә нинди көннәр киттеләр. Син Солтан Гәрәйне кайчан күрдең? 3нче көн. Почтага кердем. Ул саклык кассасыннан акча алып ята иде. Ул сиңа берни дә әйтмәдеме? Күзенең кыры белән генә карады. Әллә инде. Алайда кайнарын алып чыгыйм әле. Әминә өйгә кереп китә. Шуның ятсызлыгы җир бит. Кемне каргыйсың, әпкәй? Икесендә
Кая лактысың ул Солтан Гәрәй? Белгән юк. Нигә алып килмәдең аны? Соң үземдә куркашулыгына килдем. Сукырмы син, томанамы? Күрмисең дә, аңламыйсың да. Минем башым гына җитми ахырсымында. Мин апаңның хәлен сизмисеңмени? Соң сизеп нишли алам? Күзем теле баш. Элегрәк аңламаганмын. Тиңдәш итеп ничә еллар яртып йөрттем бит. Кызгын булып баш ишендә сурайып утырганмын икән. Баксаң, япь-яшь ишәле ул. Мончага кергәндә тәненә карарга ялайдым. Кызларга биргесез. Шул кадәр чибәр, сылу, затлы. Күстияр дип куркайдым. Нигә сөйлим әле мин боларны сиңа? Сылулыкка тирә-юньдә бер инде. Каян гына кайтты бу безгә кара кайгы. Мин Солтан Гәрәйне эзләп киләм. Килер микән? Мин әйткәч килер. Теге кәнтәй ач талпан кебек ябышты бит үзенә. Мин апаны аңа алыштырырлыкмысың? Каян гына кайтты, Язмыштыр шул, язмыштыр. Булмаса булмый икән бәхеткәйләре. Мин апа хурланадыр. Хурланмыйча. Идән себеркесен алмаштырды бит. Шуннан да изге дип аның хакында дөрес сөйлиләрме? Энә белә җеп шикелле бергә яшәдек. Беләм. Якасыннан сөйләп алып киләм мин аны хәзер. Кемне алып киләсең алай? Мин әйткәч килә ул. Солтан Гәрәйне әйтәм. Нигә кирәк ул? Барсын. Менә сез икегез дә мине тоярга тырыштыгыз. Бәлә казалардан аярга теләгәнсез икән. Рәхмәт. Мин йөзә белмәгән килеш ташкынга ташланганмын. Мин бичара. Юк, Амин апа. Син бичара түгел. Бичара дип син мине үзең атадың, Амирхан. Кайчан? Табын алдыннан. Ул чагында мин син аңламаганмын. Хәзер аңлыйсыңмы? Аңларга тырышам. Аңлап ни файда? Кемгә файда? Ни үзгәртеп була хәзер? Файдамы? Мин анысын белмим. Мәгәр синем әле ярый дөньяда синең кебек изге җаннар бар. Алар синең хакта бик белеп әйткәннәр. Без җүләрләр җай чыкса да чыкмаса да кергән идек. Бар. Алып кил шул дәмәккәрәне. Ичмасам бер чырайына төкерим. Хәзер. Әнә ул. Икәүләшеп кайтып киләләр. Җитәкләшкәннәр. Җитәкләшмәгәннәр. Сәрбиназ аны сөйли. Солтан Гәрәйгә караша. Күрегез әле, күр. Кер, курыкма. Нидән куркыйм ди мин? Кер. Минем күзләремә кара. Нигә? Сүзеңдә тормадың. Килеп булмады шул. Син аңлашып ярдылдыгызмы? Кечлисезме? Менә күр, кемнән синең алдашларың? Иптәш егетең кем? Ирек бирсәң, тап китәшәкләр. Алай димәссез Сәрбиназ. Бергә яшәргән, бергә торылган авылдашлар алар минем. Сәрбиназ, әйбер караларыңны җыштырып куйдым. Туфләремне ал. Яңа плащым да сиңа булсын. Кирәкми, Бәдриҗамал түти. Каен сеңлем бит ул. Иремнең туганы. Ичмасам, алар ягына тагын бер яхшылык эшләп калыйм. Яхшылык белән ипкә китерергә тырышасыңмы? Рәхмәт, Әминә җиңги. Хөрмәтеңне онытмам. Минем дә кирәгем чыгып куя. Биргән күчерәшләреңне алырмын. Юлга тавык суеп торган отма. Башка ашау өчен нәрсәләр дә кирәк булыр. Без бит хәзер икәү китәбез. Икәү? Әллә инде Бик трас иде дә. Солтан Гәрәй мине моннан алып китә. Без бергә булырга вәгъдәләр алыштык. Сәрбиназ. Нигә инде? Әйтми китсәк намуссызлык булыр, Солтан Гәрәй. Мин намуслы хатын. Әмин апа. Кечер мине. Ачуланма. Гафу ит. Дәҗҗал, кайтмаган булсаңчы. Кайтуым кирәк булган шул, Бәдриҗамал түти. Ялчыгың барып чыкмадымы? Сез төрле якта камап алып,
Изәргән маташкан җанны коткарып кайтканмын шул. Сезнең тырнакларын тартып алырга. Гомерем буе яхшылык яртып йөрдем. Шулаймы, Солтан Гәрәй? Дөрес сөйлимме? Дөрес. Юк, син ныгытып, аңлатып әйт. Карарыңны онытма. Бел, үзең сүз башладың. Китәргә дип син авыз ачтың. Бүгеннән син ирекле кыш. Сиңа ирек җитмәгән идеме, егет? Камытны зарыккансың син. Ишәк. Тәр тарасына җигләсең килгән. Күңеле китек. Ярымнан калган егетте без сиңа бер чакта авыр сүз әйтмәдек. Ни кыласаң шуңа риза булып тордык. Шул чакта ук чыбыкларга кирәк булган сине. Ни өчен? Мәхәббәткә сусаган күңелне ничек ташлап китә ул? Хур итеп, мыскыллап, тылкалып, ничә еллар буе килмергән җанны ничек таптап уза? Егет башың белән син шуларны аңлый аласыңмы, Әмирхан? Хатын-кыз ни кадәрлегенә нык булса да, мин апа, бер гомергә ике тапкыр мәхәббәтен югалту авыррак булыр. Беттеме? Инде мине тыңлап карагыз. Синең сүздән кемгә нинди файда? Син ялгызлыкка күнеккән инде, бишара җиңгәм. Мин ялгыз тора алмыйм. Бер дә бишара түгел ул. Ялгыз да түгел. Ялгыз итмәбез бирган булса, тыллар янәшәсендә ирләрнең якты хатирәсе, намуслы исемнәре бар. Сүзләрем сәер булса да, күңелем ак минем, Әмин апа. Күч безгә. Әнкәй дә сөенер. Бергә яшәрбез. Әмирхан, ничек килде әле синең башыңа мондый уй? Аз гына иртәрәк туган булсамчы, мин бит гармунчы егет. Яшьтән үк матурлыкка, сафлыкка гашыйк. Хатын айыруымның сәбәбен беләсез. Алып китсен буынсыз бу Сөрхантайны Сәрбиназ авылдан. Әйдәгез, егет уйны бергә үткәрәбез. Юк инде, туташ. Әйберләрем кинәлгән, сүзләр биткән. Хушыгыз. Хуш. Менә шулай без түбәндә кул куючы, урлап кәҗә суючы. Вакыт. Туктагыз. Барыгыз да туктап торыгыз. Солтан Гәрәй, кавышырсың. Чак кына сабыр ит. Кайын сеңлем, син дә минем җавабымны ишет. Бәдриҗамал түти, гомерең буе миңа яхшылык кына теләдең. Әйе. Сугыш чыкмаган булса, без дә гөлләр кебек булыр идек тә. Шул. Сугыш. Каһәр суккан сугыш. Җавабым шул сиңа, Әмирхан. Олылавың өчен рәхмәт. Бик рәхмәт. Риза булып куя яздым. Менә сез мине изге дип атадыгыз. Саф күңел дидегез. Саф күңелле тыллар, сугыш корбаннары. Безнең шатлык гап-гади. Ир хатыны булу шатлыгы ирләребез белән бергә яу кырында һәлак булды. Ак чәчәкле язлары гына терелтергә изалана ул шатлыкны. Изгеләнмә, Бәдриҗамал түти. Әмирхан синдә. Ялгыз түгел бит мин. Минем белән аның газиз исеме, аңа булган тугрылыгым, минем белән аны сагынасы озын төннәр. Узган юлым якты, саф. Алдагысы да шулай булып калсын.
Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Аяз Гыйләҗев әсәре буенча эшләнгән «Шикәрем син, балым син» исемле спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. 1984 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен тавыш операторы Айсылу Гыйләҗетдинова, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.